Исәнмесез, бүген кайбер әйберләр караячакбыз Казан Ханлыгы турында. Монда кайбер әйберләр дип әйтәм дә инде. Лайк куйган мас каналга язылырга. Монсы Мөхәммәд турында. Бундадыр уеннан ахырсы язылмаган. Бу я иске Казанмы, я Булгар шәһәреме, чөнки менә бу Булгар шәһәрендә мондай шикелле әйбер бар бит. Бу Süyümbikä турында безнең яраткан ханбикәбез. Юсуф бейнең кызы булган. Качан ул зурайган, ул башта күйгә чыккан Казан Ханлыгының Кырым татары булды, бу гаянда хан. Төрлечеләр булды инде. Кем генә булмады. Унике яшьтә күйгә чыккан бу бигрәк яшеме. Сафа герейлар ул Кырымнар инде. Кырым татарларына алып килгән икән монда. Кул шариф та бит ул Кырым татар ястырган татары булганмы? Ул regent булды, ләкин ханбикә дип әйтеп булган, чөнки ул үзе эшләде. Һәм бик әйбәт дип әйтәләр. Аны барысы яратты, чынлыкта халык яратты аны. Тамыш керек. Качакны. Качак сугышты бугай Казан Ханлыгы өчен. Кешеләрне шул әйберләрдән, кара халыгны түләүләрдән чыгарган. Бу биргә биткән. Монсы касым инде. Ул барыбер сак яшәмәде инде, алай яшәп булмый. Теге ул ширкәүләр арасында, ул маңкыртлар арасында ул касым бер әйбәтлектә юган. Үтәмеш гәрәйдә бик яшь булып үлде. Кызганычка. Я беләсездер, нишлә бу халкын өчен бик каты булган, чөнки ул үзенең язмышын шулай саткан Касымга китеп. Безгә азатлыкка өчен. Менә шуның өчен ул шулай киткән. Безгә азатлык бирер өчен. Ул безнең шундай әйбер булган. The capture of Kazan on October 2nd, 1552, was a major event in Russian history, marking the expansion of the Tsardom of Russia under Ivan IV, Ivan the Terrible. Kazan was the capital of the Tatar Khanate of Kazan. Ләкин җептер дөрес исемләнгәннәр, ул күбрәк Чингизет кебек күренгән, ул Узбек кебек булган инде берәрендә. Шундай аңладыгыз инде. Хан Узбек бар ич, менә аның битен ашаган инде ул. Чингизет инде. A successor state of the Golden Horde and a significant Muslim stronghold. After several unsuccessful attempts, Ivan IV launched a well-planned siege with advanced artillery and engineering tactics. Following intense fighting, the Russian forces breached the city's walls and captured Kazan.
The fall of Kazan ended the Tatar control over the Volga region and opened the way for Russian expansion eastward into Siberia. It also marked a crucial step in unifying the Russian state under Moscow's rule. The victory was a symbolic triumph for Orthodox Russia over the Islamic Tatar Khanates, solidifying Ivan IV's power and reputation as a dominant ruler. Ләкин ул әйтергәндә ничек геноцидлар булды анда, күпме кешене үтерделәр, 100 мең кешене, анарысын ничек ул каты иттереп алар белән сугышкан, ничек ул бай кешеләрне үзенә чакырып, аларны үтергәннән, ялганлап, менә шундай бирлек булган. In 1552, the siege of Kazan became a defining moment for Russian Tsar Ivan the Terrible. Kazan, a stronghold of the Kazan Чифтер барысында нидер чиркәүләр белән ясыйлар. Khanate, resisted Russian dominance Менә монысы безнең. but faced relentless assaults. Ivan utilized innovative siege tactics and powerful artillery, emphasizing the growing might of the Russian state. The capture of Kazan marked a turning point, bringing the Volga River under Russian control and opening the gates to further expansion eastwards. This conquest not Чифтер немецлар кебек ясаганнар аларны, чынлап та алар шундай фашистлар. only reshaped territorial boundaries but also signified the cultural amalgamation of diverse peoples under the Russian Empire, thus altering the region. Дөрес барысы күбесе исламда, ләкин чиркәүләргә нәтиҗәләр монысы да дөрес. Чөнки чифтер барысы да чиркәү ясалган монда. Folds when ambition meets resilience. In 1552, the powerful Russian Tsar Ivan the Terrible launched a strategic assault on the impregnable city of Kazan, the heart of the Tatar Khanate. Commanding his vast army, Ivan implemented innovative tactics of artillery and sapper tunnels to breach the city defenses. The Tatars, led by Khan Yadigar Muhammad, fiercely resisted with their zenith of strength, determined to maintain sovereignty. Yet Ivan's relentless strategies led to Kazan's fall, marking a decisive shift in Russian expansion. This siege not only reshaped territorial boundaries, but also marked a dramatic turning point in the Russo-Tatar dynamics, illustrating how strategy and ambition can alter history's course. Бу стратегиялар гына түгел, күбесе ялганнар, монда күбесе ялганлыкта булды инде. Бу безнең шундый начар вакытларда алар эшләделәр, безгә начар вакытлар, шуңа күрә генә безне ала алдылар. Чынлап та бер 5-6 ел шундай бер булса, аларның бер нәрсә булса, башта Ливонияга киткән булсалар, алар җиңелерләр иде 100%.